Осы участок урманчылыгы 12423 гектар мәйдан били. Урманчылык 3 техник участокка бүленгән. Бу сезонга билгеләнгән эшләрне нигездә төгәлләгәннәр. Аллаһка шөкер, быел инде без үзебезгә җиткергән планнарны төгәлләдек тә була. Менә әзгенә калды делянкалар ярасы, инде әзрәк калды. Киләсе ел өчен утыртасы участокларны сөреп куясы калды 20 гектар. Алла бирсә, аларны да башкарып чыгарып торабыз. Бер мөмкинлекләр дә бар, трактор бар, сабаннар бар, эшләр бар, Аллаһка шөкер. Гомумән, урманчылар күп төрле хезмәт башкара. Яшел хәзинәне яшәртү, кыр ышыклау полосалары утырту бара. Урманнарны янгыннардан, рөхсәтсез агач кисүдән саклау кебек эшләр белән дә шөгыльләнә алар. Элекке еллардагы кебек агач урлау күзәтелмәсә дә, ут күздән саклау буенча уяулык сорала диләр. Шуып түкмәсеннәр, агач не кисмәсеннәр, урлашмасыннар өчен шул чактан карап торыш инде минем күбрәк вазифам. Очистка, осветление йөрибез без. Делянка атпайтабыз инде. Быел көндә менә пожарларны безнең ни, хәзер куркынычлык бар, пожар куркынычлыклары курылык барды. Шуның аркасында без 50 километр мин полоса. Менә былтыргысы булды, быел обновление булды инде. 5 километр яңа мин полоса сыздык инде. Быел урманнарда 26 гектар мәйданда, Мөслим авылы янындагы чокырлы үзәнле урыннарда 9 гектарда агач үсентеләре утыртканнар. Узган елларда утыртылган посадкаларны да даими карап тәрбияләп торалар. Агачларны сирәкләү, кисү эшләре дә бара. Осы урманчылыгы питомнигы Татарстанда билгеле. Моннан 3 ел элек коллектив республикада беренче урынны алган. 1 гектардан артык мәйдан биләүче питомникта чыршы, нарат, каен, тупыл үсентеләре үстерәләр. Чәчүле кырлыкны урманчылар үзләре әзерли. Питомникта сезон эшләре инде төгәлләнгән. Элек биредә төрле авыллардан килеп 7-8 кеше эшләгән булса, соңгы 7 елда Рита Канонова бер үзе тарта бу авыр йөкне. 1 октябрьгә чаклы сезон инде. Авыр булса да инде эшлисең, кеше килсә ни, алмашка. Хезмәт хакын вакытында бирәләр. Утын инде бирәләр ансында бушка. Үзләре китереп бирәләр, кисеп. Урманчылыкта кем белән генә сөйләшсәң дә үзләренә алмаш кадрлар булмауга борчылу сизелә. Урман караучы һөнәре алырга теләк белдерүчеләргә кызыгырлык шартлар бар икән бүген. Яшь белгечләр кирәк, урман караучылар кирәк. Безнең инде Лобянда бар урман хуҗалыгы техникумы, колледж дип аталган хәзерге вакытта. Шунда менә теләге булучыларга, пожалуйста, кирәкләр инде үзебез дә барып урнаштырабыз. Аларны армия сафларыннан кичектереп торалар. Укырга керткәннәрне аларга общежитие бар, стипендия бар. Туган якның яшел байлыгын киләчәк буыннар өчен саклаучы урманчыларны, тармак ветераннарын һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, авыр да, җаваплы да эшләрендә уңышлар телибез. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.